Мәктәпләрне 30 елдан элек төзегән мәктәпләрне ремонт итеп чыгабыз, ремонтировать итеп чыгабыз. Нинди файда булсын? Файдасы күренеп тора. Балаларга, безнең балаларга укырга җылы булсын, матур булсын, ничә безопасно булсын. Сәламәтлек саклау объектлары 74 2017 елда 114 объект бу елны ремонт башкарабыз. Ремонт уздырган вакытта поликлиникалар күбесе эшли, клубларда кирәк оборудование булырга тиеш. Шуның өчен бу программаны эшлибез, шуның өчен ел сайын 45-46 клуб ремонтлыйбыз. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.